Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Җәйге кояшлы иртәне елмаеп, күтәренке кәеф белән каршылык. Бүген 16 июнь, пәнҗешәмбе көн. Тур эфирда сезне тапшыруыбызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова сәламлибез. Гадәттәгечә бу көннең кайбер истәлекле вакыйгаларын барлык. 16 июнь Халыкара Африка балаларын яклау көне. Беренче тапкыр бәйрәм 1991 елда билгеләп үтелә. 1976 елның 16 июнендә көньяк-көнбатыш Советода 10 меңгә якын кара тәнле укучы һәм студент белем бирү системасына каршы чыгып озын юл үтә. Балалар атып үтерелә. Бүген бөтен дөнья диңгез ташбакасы көне. Бу көнне 1909 елда Америка экологы, табигать сакчысы һәм диңгез ташбакалары буенча зур белгеч Арчи Карр туа. Аның диңгез ташбакаларын һәм аларның үрчү урыннарын саклау буенча тырышлыгы 1975 елда Коста-Рикада Таргутера милли паркын төзүгә китерә. Бүген Артек балалар лагерінің туган көне. 1925 елның 16 июнендә Артек балаларны кабул итә башлый. Шушы көннәрдә Мәскәү шәһәрендә илебезнең иң мөһим әдәби вакыйгасы 8-нче Красная площадь дип исемләнгән китап фестивале узды. Безнең өчен шунысы куанычлы. Татарстан китап нәшрияты да әлеге зур фестивальдә катнашты. Катнашып кына калмыйча, берничә номинациядә җиңү яулады. Бу турыда тулырак студиябыз кунагы Татарстан китап нәшрияты генераль директоры Илдар Сәгъдәтшин сөйләр. Илдар әфәнде, исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез. Менә бит, нинди зур фестивальдә җиңү белән кайткансыз икән. Шулай біз бу фестивальның инде 15 елдан башланып эшләп килүенә карамастан, ел сайын нинди дә булса җиңү яулап кайтабыз. Менә исеменә күрә җисеме Красная площадь дип атала икән, әлдә шуннан да Мәскәүнең Кызыл мәйданында булдыгызмы? Чыннан да шунда, Кызыл мәйданда ел сайын июнь айында була торган бу күргәзмәдә беренче елны 15 елда хәтта безнең илебезнең президенты Путин да килгәне, ул безнең китаплар белән танышып, мин аңа ул вакытта Шүрәле китабында бүләк итеп җибәргәне. Аннары Медведевның да килгәне булды. Бөтен сәяси зур җитәкчеләр бу китап күргәзмәсе белән танышып торалар. Һәм чыннан да бу безнең Россия күләмендә китап менә шундый күргәзмәләр арасында бу беренче урында тора торган зур фестиваль, әйеме? Әйе, шулай. Һәм Татарстан китап нәшрияты нинди китаплар тәкъдим итте әлеге фестивальдә? Без инде берничә тонна китап алып барып, аларны сатып кайттык. Без Мәскәүдә яшәүче безнең милләттәшләребез, алар бу фестивальне ел дәвамында көтеп, безгә хатлар язып, шалтыратып, качан киләсез, теге яки бу китапны сорап торалар. Һәм инде бу юлы без 300-дән артык исемдә китаплар алып барган идек, һәм иң күп сатылган китапларыбыз арасында менә бүген бирегә алып килгән китаплар, ул да булса балалар өчен китаплар, яшерен батырын түгел, иң күп сатыла торган Россия күләмендә иң күп сатыла торган китаплар ул чыннан да балалар китаплары. Менә шулар арасында безнең Татарстаныбызда эшләп килгән татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәмендә менә җитештерелгән шушы балалар өчен энциклопедиялар, алар иң теләктәш, иң сатылган китаплар булып чыкты инде менә шу күргәзмә вакытында да. Тагын шушы форсаттан файдаланып, әле шуны да әйтәсем килә, безнең комиссиябызның рәисе Марат Готович Әхмәтовның бүген туган көне, һәм әйдәгез әле бергәләп аны бу туган көне белән котлап, киләчәктә дә шулай ук уңышлар дәвам итәрлек теләктә калыйк. Марат Готов Әхмәтовны Татарстан дәүләт телевидениесе исеменнән чын күңелдән гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Аңа әлбәттә озын гомер, нык сәламәтлек һәм әлбәттә инде эшендә зурдан-зур уңышлар телибез. Чынлап та бик күп китаплар, менә безнең студиябыз хәтта мөгъҗизалар кырын хәтерләтә дисәк тә бер дә ялгыш булмас. Бик күп китаплар, сез әйтеп уздыгыз. Тагын нинди китаплар кызыксыну уятты? Инде менә җиңүчеләр арасында бу ел сайын уза торган күргәзмәдә инде 500-дән артык нәшрият үз китапларын тәкъдим итеп, менә шушы конкурска тәкъдим итәләр. Шушы китаплар, шушы нәшриятләр арасында безнең 3 китабыбыз җиңүгә лаек булуы. Ул инде безнең милләтебезнең дә җиңүе, безнең Татарстан китап нәшриятының да Татарстанның зур җиңүе дип кабул итәбез без. Ул да булса менә безнең татар китабының тарихы турында Вагапова, Фирая Вагаповның
китабы. Безнең Венера Абдулловна Якупова, бу Казанский ведомостенең баш редакторы 24 әңгәмәдән торган китабы җиңде. Һәм ел китабы инде иң яхшы китаплардан, менә иң зур бүләк, иң зур бу иң диплом, иң дәрәҗәләргә әйе. Бу ул да булса, менә татарлар ничек урта гасырларда ничек яшәгәне турында китап. Һәм дә инде шул ук вакытта әйткәнемчә, без 300-дән артык китап алып барып, 300-дән артык исемдә аларның һәрберсе диярлек үз хуҗасын тапты. Бик яхшы. Әлбәттә, мондай фестивальләр ул әле тәҗрибә белән алмашу урыны да әйе. Һәм менә сез үзегез өчен нинди тәҗрибә алдыгыз? Әлбәттә, инде сез башка нәшрият йортлары белән дә сөйләшкәнсездер. Менә аларда хәлләр ничегрәк икән? Бу чынлап та бу фестиваль кысаларында төрле очрашулар, типографиялар белән аралашу, нәшриятләр бер-берсе белән аралашалар. Без бер-беребездән тәҗрибә туплыйбыз. Кем ниндирәк китаплар чыгарган, менә ел дәвамында нинди яңалыклар бар, бер-беребез белән кайбер нәшрият җитәкчеләре белән бер елга бер тапкыр шунда гына очрашабыз. Һәм без нәрсә җитештердек, нинди китаплар бездә чыккан, алар безнең тәҗрибәне өйрәнәләр, без аларныкын, һәм бу киләчәктә дә эшне югары дәрәҗәдә дәвам итәргә мөмкинлек бирә торган чара. Татарстан китап нәшриятының бер гасырдан артык инде тәҗрибәсе бар. Елына сез 200-дән артык 200 даны китап. 200 исемдә инде. 200 исемдә. Гомуми тиражы 500 меңгә кадәр җитә. 500 меңгә якын. Әмма менә 60-нчы елларда ул тиражлар шактый күбрәк тә булган. Булай 100-дән артык ел эчендә без 500 миллионнан артык китап җитештергән оешма. Татарстанда һәм Казанда элекке вакытлардан алып, ул Казаныбыз, безнең башкалабыз, ул типографияның нәкъ менә үзәге булып торган. Без башка Совет республикалар өчен дәреслекләр җитештерә торган типографиялар бөтенсе Казанда урнашкан булган. Һәм менә шушы бай тәҗрибәне без тагын да киләчәктә дә дәвам итәргә тырышабыз. Аннан соң әле менә без сезнең белән тапшыруга кергәнче сөйләшеп тә торган идек. Менә шушы энциклопедияларны әле тагын да яхшырту өстендә эшлисез икән, әйеме? Шул хакта да сөйләп китик тамашачыларыбыздан. Эш шактый дәвамлы. Без узган елны балалар бакчалары өчен менә 5 исемдә шундый энциклопедияларны эшләгән булсак, бу юлы инде бу энциклопедиялар алар мәктәпләргә таратыла торган энциклопедиялар, менә инде һәр таратылып бетеп килә. Инде киләсе елларга инде шушы проектны дәвам итеп, Алла бирсә, комиссиябыз безне ташламас дигән өметтә торабыз. Шушы энциклопедияларны тагын региональ компонент белән дә байыту планы тора безнең алда. Ул да булса, мәсәлән, менә авиация китабын чыгарып карадык. Менә анда күп кенә самолетлар, күп кенә вертолетлар, бала өчен кызыклы мәгълүмат тупланган. Әмма ләкин менә безнең Белый лебедь дип әйтәләр инде, аккош, безнең Ту-160 самолеты турында мәгълүмат юк. Мен шушы мәгълүматны бу энциклопедиягә өстәрим. Яки башка, менә гаҗәеп хайван. Бу хайваннар, жирафлар, бегемотлар турында мәгълүмат бар. Менә бездә Татарстанга гына хас, Татарстанда яшәүче хайваннар турында да мәгълүмат өстәргә мөмкин. Шуңа күрә киләчәктә дә без бу фикерне уйлап эшләргә планлаштырабыз. Димәк, инде һәр теләгән кеше бу китапларны Татарстан китап нәшрияты сайтында онлайн заказ бирү белән дә сатып ала. Безнең кибетләребездә дә сатып алырга мөмкин. Аннары тагын безнең Москолем Татмедиа агентлыгы тарафыннан белән бергә эшләнгән проектларыбыз бар. Ул да булса әдәби кафе, әдәби ресторан. Безнең Бауман урамында Совет чорында иң зур китап кибете булган җирдә бүгенге көндә безнең әдәби китап клуб рестораны эшләп килә. Анда да безнең китаплар белән танышып, андан сатып алырга мөмкинлек бар. Инде сайтка кергәндә, сайтта анда күп кенә китапларның электрон вариантлары бушка да файдаланып, бушка укырга мөмкинлек бирелгән. Менә хәзер инде күңелле җәй чоры, рәхәтләнеп Татарстан китап нәшрияты нәшер иткән китапларны аласың да, кәһвә аласың һәм рәхәтләнеп берәр паркка яисә инде безнең
бик матур урыннар бар шәһәребездә. Барып утырасың да, рәхәтләнеп китап укыйсың. Моннан да ләззәтлерәк нәрсә бар микән? Тагын да ләззәтлерәк нәрсә бар. Ул да булса безнең сайтта аудио китаплар 770 сәгатьтән артык аудио китапларыбыз иленгән. Бушлай аны күчереп алырга мөмкин. Һәм инде паркта гына түгел, савыт саба жуганда, эш вакытындамы, машинада баргандамы, теләсә кайсы вакытта безнең татар әдәбияты белән шушы аудио китаплар файдасында танышырга мөмкин. Бик зур рәхмәт. Бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен Илдар әфәнде, әлбәттә инде Татарстан китап нәшриятына тагын да күбрәк җиңүләр телибез. Рәхмәт. Тапшырыбызны дәвам итәбез. Татарстанда музейлар саны бихисап. Җәйнең хозурында ял итеп, шул музейларга барып кайтыгыз. Сезне Әлмәт районы Кишүчат авылында урнашкан күренекле мәгърифәтче Ризаддин Фәхретдиннең музей йортына сәяхәт кылырга чакырабыз. Biz sizni Rizaddin Faxriddin Memorial Muzeyində күрүбезгә бик шатбыз. Rizaddin Faxriddin Memorial Muzeye 1995 елның 25 майында республикабызның беренче президенты Минтимер Шәрипович Шәймиев катнашында ачылган. Һәм шуңа күрә Rizaddin Faxriddиннең беренче портретын безгә Минтимер Шәрипович шәхсән үзе бүләк иткән иде. Музейдагы барлык мемориаль экспонатлар аларның үзләренең гаиләләреннән барланган һәм җыйналган, топланган әйберләр. Сезнең алдыгызда портреттан күрәсез Риза Фәхретдин бик шундый әйтик кырыс караш белән карап тора сезгә. Ул биредә авыр томан булутлар артында буйны күрсәтеп тора Rizaddin Faxriddinнең 1922 елдан 36 елга кадәр мөфти вазифасын башкарган. 22 елның ачлык елы икән исәпкә алганда 36 елга инде репрессияларның килеп җиткәнен исәпләсәк, Rizaddin Faxriddin иң авыр елларда мөфти вазифасын башкарган кеше. Һәм аның кулындагы китабы күрәсез, ул Коръән китабы кебек уңайга ачыла. Һәм Риза хәзрәтнең барлык язган китабы да 148 басылып чыккан китабы һәм кулъязма китаплар. Алар барысы да шул уңайдан ачылып гарәп графикасында язылган китаплар. Шуңа күрә аларны бүгенге көндә татар теленә кириллицага тәрҗемә итү инде бер төрле максат куелган шундый. Аннан соң күрәсез аяктысы бар. Кичкенә генә күренеп тора, әлеге аяктысы күрсәтеп тора. Риза Фәхретдин үзе китапларын язган вакытта әйтә торган булганда, нинди алтын кисәкләр дисең инде син Риза Фәхретдин, ул архивтан анда бит алтын килеп чыкмас инде ди. Бу алтыннан да кыйммәтле булырлар, булар бер заман ди. Әмма ләкин бу мираска киләсе заман балалары әйләнеп кайтырлар. Rizaddin Faxriddin Уфа шәһәрендә 2 период яши. Беренчесе 1891 елдан 1906 елга кадәрле булса, икенчесе инде революция булганнан соң 18 елның башы белән ул Уфа шәһәренә кабаттан күчеп килә. Һәм Уфада диния нәзарәтенә тагын казый вазифасына белгән. Әмма ләкин бу очракта ул Алимҗан Барудинның җитәкчелеге астында эшли. Аның шушы 2 период аерып яшәгәнен күрсәтер өчен без биргә сәгатьне урнаштырдык. Бу сәгать безнең диния нәзарәтенә кайтарылган сәгать. Аны безгә Талгат Таҗдин үзе бүләк итеп бирде. Риза Фәхретдин чорында әлеге сәгать аның эш сәгатьләрен санаган. Беренче периодта яшәгән вакытта да һәм икенче периодта яшәгән вакытта да сәгать Лондон шәһәрендә эшләнгән һәм 1858 елда эшләнгән сәгать. Rizaddin Faxriddinның туган көннән башлап үлгән көненә кадәрле аның пропискасы Кишүчат булган. 1901 елда халык саны алган вакыттагы документларда временно в отъезде дигән язу белән билгеләнгән. Rizaddin Faxriddin беркайчан да дөньяви байлык артыннан куган кеше түгел. Ул һәр вакыт Оренбургта яшәсә, ул Рәмиевләрнең вакытлыча фатирында торып торган булса, Уфада яшәгән вакытта Уфа диния нәзарәтенең фатирында торып тора вакытлыча, инде аның төп билгеләнгән яшәү урыны Кишүчат булып кала. Шуңа күрә инде әйтергә кирәк шуны, аның үзенең шәхси
мебель дигән әйберләре дә булмый. Ул вакытлыча яшәгән фатирның әйберләре белән кулланып тора. Инде савыт-сабалар, китаплар, кулъязмалар, фотографиялар, алар инде үзенекеләр шәхси. Шуңа күрә менә монда урнаштырылган савыт-сабалар, алар Риза Фәхретдиннең гаилә савыт-сабалары. Якын дусларыгызны начар кешеләрдән саклаганыгыз кебек, китапларыгызны да тиешле булмаган кешеләрдән саклагыз дигән Ризатин Фәхретдин һәм үзенең кулъязма китапларын ул сандыгында саклап йөрткән. Кулъязма китапларны күп күчереп язган. Түбән Чыршылда укыган вакытта, шәкерт вакытында күчереп язган китапларда һәр вакыт үзенең кул янында йөргән һәм инде Оренбургда яшәгәндә дә, Уфада яшәгәндә дә китапларны җыйган, туплаган. Әмма ләкин туплаган китапларны туздырмаска тырышкан. Ул Уфадан Оренбургга, Оренбургдан Уфага күчкән вакытта аларны үзенең сандыгында йөрткән. Сандыгы юл сандыгы дип атыйбыз. Ул бердә Риза Фәхретдиннең үзенең шәхси сандыгы булып, безнең музей фондларында саклана. Һәм күрәсез, сандык кулъязма китаплар саклар өчен махсус эшләнелгән. Монда икенче төбе бар. Һәм күренәсе китапларны 15 сантиметрдан биек исәк, ул кулъязма китаплар берсенә-берсе бите белән ябыша башлый. Инде монда шундый саклык чарасы күргән хәзер, күрәсез, ул ике төпле булган. Һәм монда күрәсез әле тагын аның бар пенал кебек җире шулай бит. Һәм монда инде каләм кебек әйберләрне салып йөртергә уңай. Бикләнә торган, тоткалы, шушындый уңайлы һәм җиңел сандык Риза хәзрәтнең үзенең шәхси сандыгы. Китапларны саклау билгеле аның гаиләсендә дә булган, балаларда да шундый тәрбия биргән. Укыганыбыз бар шундый бер. Ризатин Фәхретдин әйтә, һәрбер гаиләдә һәрбер баланың үзенең китапханәсе булырга тиеш. Чөнки кыз бала кияүгә чыкканда китапханәсен үзе белән алып китә. Ир бала башка чыкканда китапханәсен үзе белән алып китә. Шуңа күрә китап аласыз икән, балагыз гаиләгә 4 икән, 4 китап алырга тырышыгыз. Һәрберсез дә һәрбер балага җитешле булсын. Күренекле галим Ризатин Фәхретдиннең буында бабайлары, әбиләре һәр вакыт нәселне саклау юлында булганнар. Менә Ризатин Фәхретдиннең әтисе Фәхретдин, Сәйфетдин, Субханкул, Бикмөхәммәд, Юлдаш бабай шоуга нигез салган бабай. Әлеге бабайлар барысы да шоуда мулла булып торганнар. Шунысы кызыклы, Ризатин Фәхретдиннәрнең тукымы үзенең барлыгын нәсел шәҗәрәсен барлап барып, шулай язып барган һәм биредә бүгенге көндә 765 исем теркәлгән. Моның географиясе бик киң, Кишүчат авылыннан башланып, Австралиягә һәм Америкага барып тоташа. Чөнки Риза Фәхретдин бүгенге көндәге тукымнары яшиләр Австралиядә дә һәм Америкада да. Әлеге шәҗәрә эшенә кергән 4 доктор наук. Алар арасында гыйлем әһелләре күп дигән әйтәсебез килә. Һәм биредә шунысы да кызыклы, инде менә төп Кишүчатта хәзердә яшәүчеләр дә бар. Ризатин Фәхретдин туганга 162 ел вакыт үтеп китте. Без аның мирасына әйләнеп кайттык һәм аның мирасы бүгенге көндә актуаль һәм кирәкле. Һәр кемдә кызыксына. Асар китабындагы материаллар белән кешеләр шәҗәрәләр эшлиләр. Инде нәсихәт китаплары белән без балаларны тәрбиялибез. Җәйнең һәр мизгелен күңелле итеп үткәрегез дигән теләктә, бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.